Әлхамдулиллах, барлык мактау безнең Раббыбызга, Аллаһ Тәаләгә. Ул безләрне барлыкка китерде. Һәм шушы барлыкка китерү сәбәбе кылды. Ул да исә безнең әти-әниләребез. Безнең әти-әниләребезнең бар. Аларның әти-әниләренең бар, шулай ук әти-әниләре, кайсылары безгә бабай, яки бабайның бабасы, һәм дәвам иттереп шулай. Яки әби, әбинең әнисе, әбинең әбисе һәм башкалар. Һәм инде Аллаһ Субханаһу ва Тәала шулай ук безне бу дөньяга китергәч, әлбәттә ки безне ураттырып алды терелек кешеләр белән. Безне үстерделәр, тәрбияләделәр, булыштылар, ярдәм иттеләр. Һәм уратып алды шушындый кешеләр бар, кайсылары безнең өчен якын, яки кайсылары безнең белән бәйләнгән бөрек кан белән. Бөрек җирлек белән, бөрек урын белән, бөрек охшаш булган хылык, сөйләм белән Аллаһ Тәалә безне берләштерде. Ул да исә безнең якын булган туганнарыбыз һәм ерак булган туганнарыбыз, әти ягыннан булсынмы, яки әни ягыннан булсынмы. Һәм инде әлбәттә ки безнең динебез гыйбадәт мәсьәләләренә ничек игътибар биргән кебек, инде Аллаһ Субханаһу ва Тәалә шулай үзенең Коръәни Кәримендә һәм Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең хәдисләрендә күп җирләрендә зикр итә. Туганлык җепселләрен ныгыту турында, аларга игътибар бирү турында. Инде әлхамдулиллах, күбебез бу дөньяда яшибез, бу дөньяны яратабыз, булдырылган кадәр ләззәтләнеп, тәмен тотып, ниндидер эшләр, гамәлләр кылып яшибез. Инде бу кешенең, һәрбер кешенең гадәттәгечә булган тормышы. Һәм инде әлбәттә ки безнең эшләр күбәйгән саен, гаиләләр күбәйгән саен, яки гаиләдәге булган балалар күбәйгән, үскән саен, мәшәкатьләре дә күбәя. Мал ягыннан, эш ягыннан, вакыт ягыннан. Һәм инде үскән саен, ылагайган саен, ничек әти-әниләрдән ерагайган кебек, шулай ук без туганнардан әкрен генә ерагаябыз. Вакыт-вакыт онытабыз, яки вакыт-вакыт хәтта кемнеңдер анда туганның, кемнеңдер баласы, кыз яки ир баласы туган дип ишетсәк тә, вакыт-вакыт кәрәзле яки кесә телефонын алып шалтыратырга да, яки вакытыбыз җитми, яки соңрак диябез, яки әле шалтыратырбыз дип кала. Әмма җәмәгать белик, бу бит безнең туганнарыбыз, бу бит безнең якын кешеләребез, бу безнең бит бу дөньяга сәбәпче булган турыдан-туры кешеләрне без иң әүвәл истә тотырга тиешбез. Һәм шулай ук аларның бу дөньяда булуына турыдан-туры исән булган кешеләрне һәм исән булмаганнарын да без истә тотырга, дугада булырга тырышырга тиешбез, җәмәгать. Аллаһ Субханаһу ва Тәалә Ниса сүрәсенең иң беренче аятында әйтә. Ниса сүрәсе, хатын-кызлар сүрәсе, кайсысын без хәтта менә шушы хутбәдә дә кулланабыз. Менә шушы беренче аятында, ахыргы өлешендә Аллаһ Тәалә әйтә: "Ваттақуллаһа аллазии тасаалуна биһи вал архам" ди. Аллаһ Тәаләдән куркыгыз һәм куркыгыз туганлык җепләреннән, яки туганлык җепләрен өзүдән ди. Аллаһ Тәаләнең газабыннан куркыгыз һәм куркыгыз туганнарыгызның җепләрен өзүдән ди. Аллаһ Субханаһу ва Тәалә Ниса сүрәсенең, хатын-кызлар сүрәсенең беренче аятында. Бу әлбәттә ки кисәтү дә, бу әлбәттә ки шулай ук искәрмә кылу һәм искә төшерү булып тора, җәмәгать.
Һәм нәрсә китереләсең безнең Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең хәдисләрендә бу турыда. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына килә бер сахаба Амр дигән әс-Сәләми. Һәм сорый: "Эй Пәйгамбәр ди, ни өчен ди Аллаһы Тәгалә сине җибәрде ди? Ни өчен Аллаһы Тәгалә сине җибәрде ди? Арсәләни бисилатил архам ди. Ул ди мине җибәрде ди бу дөньяга ди. Мин ди туганлык җепселләрен саклар өчен ди, һәм шулай ук шушы туганлык җепселләрен сакларга кешеләргә җиткезер өчен ди. Һәм сиңа да васыят итәм ди. Син шулай ук туганлык җепселләрен өзмә ди." Һәм инде әлбәттә ки Пәйгамбәребезнең васыяте, Пәйгамбәребезнең сүзе шушы сахабага карата барыбызга да кагыла. Һәм Пәйгамбәребез әйтмәде: намаз уку, яки ураза тоту, яки бүтән нидер булган гыйбадәтләрне, яки бүтән ниндидер булган мөгамәләтләрне иң беренче шунардан башлады. Туганлык җепселләрен измәскә, аларны киресенчә якынлаштырырга, берләштерергә. Бу хадис Муслимдә китерелә. Икенче хадисе, бу барыбызга да мәгълүм булган хадис. Һәм бу хадисне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мәдинәгә кергәч беренче сүзләреннән яки беренче хадисләреннән дип әйтәләр галимнәр. Иң беренче сүзләре Мәдинә шәһәренә кайчан Пәйгамбәрбез Мәккәдән Мәдинәгә күчкән вакытта менә шушы сүзләрне җиткерде мөселманнарга. "Я әйюһән-нас" диде. Әле монда мөселманнар гына диде, "Эй кешеләр" диде, барлык кешеләргә мөрәҗәгать итеп әйтте. "Афшус салам", сәламнәрегезне күбәйтегез, сәлам бирегез ди. "Ва ат'имут таам", кешеләрне ризыкландырыгыз, ашатыгыз диде. "Ва саллюл архам", туганнарыгызны яки туганлык җепселләрен ныгытыгыз ди. "Ва саллюл биллейли ван-насу ниям", һәм төннәрен намазларыгызны укыгыз ди. Кешеләр ул вакытта йоклаганда ди, "Тадхулул җанната бис-салам", һәм кирерсез ди җәннәткә сәлам белән ди. Җәмәгать уйлап карагыз. Пәйгамбәребезнең беренче васыяте, беренче сүзләре кайсысын ул җиткезде менә Мәдинәгә халкына, Мәдинә кешеләренә, һәм шулай ук аның белән бергә күчкән сахабаларга. Игътибар бирик. Игътибар бирик шушы сүзләргә. Һәм әле алай гына түгел, ахырында нәрсә ди Пәйгамбәребез? "Тадхулул җанната бис-салам", әгәр дә сез менә шушы әйберләрне аласыз икән, сәламнәрне тапшырасыз икән, булдырылган кадәр кешеләрне ашатасыз икән, мискиннәрне калдырмыйсыз икән, туганнарыгыз белән җепләрегезне измисез икән, төннәрен намазларда уздырырга тырышасыз икән, сезнең урыныгыз кая ди? Җәннәттә ди. Сезнең урыныгыз кая ди җәмәгать? Җәннәттә ди. Менә шушы шартларны үтәсәгез, яки шушы шартларны тырышып үтәргә бу дөньяда тырышлык куйсагыз, сез ди җәннәткә керәсез ди. Кемнең сүзе җәмәгать? Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләм сүзләре. Һәм шулай ук туганлык җепселләрен ныгыту, якын туганнарыбызны онытмау, ул китерә күбәйбергә. Ул китерә безнең ризыгыбызның күбәюебезгә. Ул безнең Аллаһы Тәгалә биргән ризыгыбызда бәрәкәт табуда. Һәм бер кайчанда уйламыйк, әгәр дә мин үземнең туганыма барам, ул анда еракта яши яки якында яши, мин дә вакыт алам бит аның өчен. Әле анда барырга кирәк, әле буш кул белән киреп булмый, бүләген дә алырга, тегесен дә күрергә дип уйлыйбыз икән. Алданмыйк җәмәгать. Алданмыйк. Ни өчен без шунарга алданабыз? Ни өчен? Кайчан Аллаһы Тәгалә аның пәйгамбәре безгә вәгъдә кыла, бәрәкәт булыр дип, вәгъдә кыла ризыгыңны син сизерсең дип, ризыгың күбәер дип. Нәрсәгә без алданабыз җәмәгать? Әллә мөмкинчелек юкмы утырып туганыбызның хәлен белергә? Иң кимендә үзебезнең телефоныбызны алып, шалтыратып, "И туганым, хәлең ничек?" дип.
Ничек яшәп ятасың син ул авылда дип. Авырмы әллә? Шалтыратып белергә. Ничек балаларың, ничек хатының? Бер нәрсәсе юк бит җәмәгать. Алданмыйк. Һәм менә шушы хәдисләрне әзрәк үзебезнең көндәлек тормышыбызга кертергә тырышыйк. Пәйгамбәребез әйтте, бу хадис Бухари һәм Муслимдә китерелә. Ман сарраху ан юбсата лаху фи ризқихи. Кемдә шатлана ди һәм кемдә кем тели ди, аның ризыгы күбәйсен дип, яки зурайсын дип. Ау юнса лаху фи аtharihi. Һәм кемдә кем тели икән шулай ук. Нәрсә ул? Юнса лаху фи atharihi. Ул эш мәгънәгә ия. Кайбер галимнәр әйтәләр, ул бәрәкәт була дип. Синең гомереңдә һәм Аллаһы Тәала синең гомереңне озынайта ди. Икенчесе, ул ди синең тәнеңә куәтлелек бирә ди Аллаһы Тәала. Һәм өченчесе, син бу дөньядан киткәч, синең турында хәерле сүз йөртергә сәбәп була. Нәрсә? Фәльясил рахимаху. Син үзеңнең туганыңны истә тот, үзеңнең туганың белән җепләреңне измә ди. Кем теләми шуны? Ман сарраху. Кем теләми шуның белән шатланырга? Кем теләми үзендә шундый сыйфатларны? Барыбыз да тели җәмәгать. Һәм барыбыз да тели ризыгыбызның күбәюебезне. Барыбыз да тели бу дөньядан киткәч безнең турында хәерле сүз йөртсеннәр дип, безне искә алып дуга кылсыннар дип. Кем теләми аның гомере хәерле һәм озын булсын дип, һәм кем теләми аның тәне куәтле булсын дип. Барыбыз да тели. Аның өчен нәрсә кирәк? Туганлык җепселләрен измәскә тырышырга кирәк җәмәгать. Шушы сыйфатны булдырабыз икән, инде әлхәмдүлилләh, мин әйтми ул бездә юк дип. Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләh. Булдырылган кадәр туганнарын да искә тотабыз. Булдырылган кадәр шалтыратышабыз да, әмма дә ләкин тагын да күбрәк игътибар бирик җәмәгать. Менә бүгенге көннән соң, бүгенге вәгазьдән соң тагын да күбрәк игътибар бирик туганнарыбызга, якыннарыбызга. Әгәр дә инде якын туганнарыбыз юк икән, утырып, кулларыбызны күтәреп дуга кылыйк. Исемен әйтеп, яки әтисенең исемен әйтеп, исемен белмибез икән, шушындый туганым бар иде дип. Я Раббым, кабер газапларыннан сакла дип. Я Раббым, әҗр саваплар белән кайтар дип. Бер дә юк, бер авырлыгы да юк җәмәгать. Әмма шуларны кылабыз икән, шуның белән яшибез икән, Алла Субханаһу ва Тәала безгә бит меңләгәнчә кайтара. Үзебезгә дә кайтара, гамәлебезгә дә кайтара, ризыгыбызны да шушы сәбәпле бәрәкәт бирә. Амин. Алла Субханаһу ва Тәала һәрберебезнең дә я Раббым калипләребезне чистарт. Һәрберебезнең дә якын булган туганнарыбызны искә алып, алар турында дуга кылып, аларга булдырылганча ярдәм итеп, аларның хәлләрен белеп яшәргә я Раббым насыйп ом яссар кыл. Я Раббым безнең ризыкларыбызга бәрәкәт бир. Я Раббым безнең иманнарыбызны куәтләндер. Я Раббым һәрберебезнең дә бу дөньяда яшәгәндә файдалы гыйлемнәр алып, шушы файдалы гыйлемнәребезне үзләребезнең көндәлек тормышыбызга кертеп, я Раббым яшәргә насыйп ом яссар кыл. Субханакаллаһумма бихамди ашһаду ан ла илаха илля ант ва астагфирука ва атубу илейхи. Мы работаем для вас. Поддержи наш проект. Не забудь поставить лайк этому видео, подписаться на канал и включить уведомления.